Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Әлмәт урамының үзгәртелгән исеме билгеле. Азнакай укучылары пешекче һөнәренең нечкәлекләрен белделәр. Бөгелмәдә яңа күргәзмә ачылды. Әлмәттә район башлыгы Тимур Нагуманов рәислегендә Әлмәт муниципаль районы советының 33-нчы сессиясе һәм шәһәр советы утырышы узды. Сессия барышында район һәм шәһәр советы депутатлары, мактаулы гражданнар, хокук саклау органнары, совет һәм башкарма комитет җитәкчеләре, шәһәр активы һәм масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашты. Әлмәт районы һәм шәһәр советы депутатларының берләштерелгән утырышында берничә мәсьәлә каралды. Шуларның берсе 2024 елга һәм шулай ук 2025-26 елга планчырына район бюджеты үзгәрешләре. Шулай ук район һәм шәһәрнең бюджет процессы турындагы нигезләнмәләрдәге үзгәрешләр. Бу мәсьәләләр буенча Әлмәт муниципаль районы советының бюджет финанс мәсьәләләре, салымнар һәм җыемнар буенча даими комиссиясе составы әгъзасы Алексей Грушин доклад ясады. Узган еллардагы кебек район бюджеты социаль юнәлешен йөртә. Социаль өлкәгә чыгымнар 2023 елга карата 12%-ка артыр дип исәпләнә, дип билгеләп үтте Алексей Иванович. С 1 января 2024 года повышается минимальный размер оплаты труда с 16 242 рублей до 19 242 рублей. Увеличение составит 3000. Район башкарма комитеты җитәкчесенең ихтисад буенча урынбасары вазифаларын башкаручы Аяз Ямалдинов 2024 елга районның социаль-ихтисади үсеше фаразы турында сөйләде. Основные сектора экономики района – это добыча полезных ископаемых, машиностроение и сельское хозяйство. По итогам текущего года ВТП оценивается на уровне 551 миллиарда рублей, что на 10% меньше уровня прошлого года. Среднегодовые темпы прироста прогнозируемый период составляет от 4 до 7%. Чираттагы сессиядә шулай ук шәһәребезнең объездной урамының исемен үзгәртү буенча үзгәрешләр каралды. ВКонтакте социаль челтәрендә тәкъдимнәр һәм тавыш бирү нәтиҗәсендә ватанны саклаучылар исеме иң күп тавыш җыйган. Топонимика буенча комиссиядә әлеге вариант шулай ук хупланган һәм шәһәр депутатлары исем үзгәртүне тулысынча раслады. Под переименование улицы попадает всего лишь 48 объектов, все они производственные, жилые дома, это не затрагивает. Да. Физических лет проблем не составит. Согласно правилам присвоения адресов, органы местного самоуправления после принятия решения о присвоении адресов объектов недвижимости, об изменении и аннулировании адресов объектов недвижимости в течение 3 рабочих дней должны нести такие сведения. Сессия күренекле әлмәтлеләрне дәүләт һәм ведомство бүләкләре белән бүләкләү белән тәмамланды. Бүген Әлмәт районында 68 волонтерлар берләшмәсе эшли. Алар 9 меңләп олы йөрәкле кешеләрне берләштерә. Калабызның яшьләр үзәгендә узган Доброволец годы чарасында катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең төзелеш буенча урынбасары Денис Косарев якыннар белән җан җылысын бүлешү, кешеләргә бәйрәм бүләк итү һәм эшенең мөһимлеген аңлап, ләззәт алучы игелекле кешеләргә ихлас теләкләрен җиткерде. Поздравляю вас с этим праздником, в принципе, большое дело делаете. Радостно, потому что вообще есть такие добровольцы, волонтеры, которые в любом случае окажут помощь, придут на помощь, станут за себя. Иң яхшы волонтерларны ирекле эшчәнлек һәм актив тормыш позициясе шәһәрнең иҗтимагый тормышында катнашу өчен бүләкләделәр. Үзең әзерләгән тәмле була. Азнакайда мәктәп укучылары өчен мастер-класс уздырылды. Әлеге чара әниләр көненә багышланып, балалар пешекче һөнәре белән якыннан таныштылар. Тәмледән тәмле ризыклардан авыз иттеләр. Теманы Эльмира Шәрифуллин дәвам итә. Мәктәп туклану комбинаты җитәкчесе Иршат Хәсәнов сүзләренчә, укучылар өчен мондый мастер-класс әле беренче тапкыр оештырылган. Анда шәһәрнең 5нче мәктәбеннән 12 укучы катнаша. Бүген алар пицца пешерәләр. Без бүген Акчалар ресторанында мастер-класс үткәрәбез. Әниләр көненә багышлап. Шәһәрдә 2нче класс, 5нче мәктәптән менә алар килделәр. Безнең шәһәрне бик хуплап каршы алдылар. Килделәр әти-әниләре белән. Менә без аларга бик шат. Бүген менә хәзер Алла берсә үткәрәбез мастер-класс.
Балалар комыр белән бик теләп шөгыльләнделәр. Пешекче һөнәренең үзенчәлекле якларын ачтылар. Өйдә әниләре белән бергәләп пешергән ризыкларны барлап алдылар. Я готовил блины в детстве. Еще вчера готовил салат с мамой. Башмак, блины, пирожки, кетчуп. Раскатали кетчуп. Потом колбасу. Потом помидоры и потом печку. Алга таба балалар әниләренә әзерләгән бүләкләрен һәм күңелле чыгышларын да бүләк иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә своими словами үз сүзләрен белән халык театр лабораториясе үз эшен тәмамлады. 10 көн дәвамында катнашучылар театраль проектларын иҗат итте. Бу эштә театраль практик Полина Шатохина һәр катнашучыга ярдәм итте. Үзенчәлекле театр проектлары уйлап табу процессының мавыктыргыч һәм кызыклы булуын раслый. Тамашачыларның һәр кайсысы театрны үзенчә күз алдына китереп, үз сүзләре белән аңлата алды. Бөгелмәдә рәссам Наил Рәхимовның Идел буйлап сәяхәт дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе ачылды. Аның картиналарын яшьләр сараенда тәкъдим итәләр. Самара рәссамының эшләре белән безнең төшерү төркемендә танышып кайтты. Пейзаж ясаучы рәссам Наил Рәхимовның күргәзмәсен ачу тантанасына рәссамның туганнары һәм хезмәттәшләре килгән. Бу останың икенче шәхси күргәзмәсе. Наил Рәхимов үзенең картиналарында сурәтләнгән урынның ниндидер авырысында тапшыра белә. Рәсемнәре тулысынча чынбарлыкка ошаган. Моны аның картиналары белән сокланучылар да билгеләп үтә. Это типичная классика, классическая живопись, реализм, так называемый. Работы добротные, хорошие. Также, я бы сказал, некоторые работы они служат как бы образцом классики. Ак мәчет, балыкчылар авылы, Идел буендагы имән. Останың күргәзмәсе юкка гына Идел буйлап сәяхәт дип аталмый. Күргәзмә Наил Рәхимовның тормышының төрле чорларын үз эченә алган. Оста сәяхәтләрендә туган Идел буе табигатының матурлыгын һәм балачактан истә калган милли бизәкләрне сурәтли. Художник-реалист, мне нравится рисовать природу. Вот, в этом и стажируюсь по сегодняшний день. Я даже не считал, очень много. У меня в Германию штук 30 рисовал. Заказчик был такой. В Израиле одна есть, в Италии 2. Ну, так как-то с большими промежутками во времени были заказы. И оформительскую работу делаю, если попадается. Барельеф, резьба по дереву. Все вот это практикуем. Күргәзмәдә авторның 20-дән артык картинасы тәкъдим ителгән. Аларны декабрь ахырына кадәр карап булачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда физик мөмкинлекләре шикле булган спортчыларның җыелма командасы тирә-яктагына түгел, республикада да танылу алды. Узган ел оешкан Следж хоккей клубыда уңышлы гына эшләп килә. Команда Казан шәһәрендә узачак бөтен Россия ярышларына әзерләнә. Алдагы язма шул хакта. Шәһәрнең Боз сараенда Татнефть компаниясе һәм Адаптив хоккей федерациясе ярдәме белән Следж хоккей түгәрәге эшли башлауына тиздән 1 ел була. Следж хоккей Азнакай өчен яңа спорт төре. Ул шул ук хоккей, әмма физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен. Монда спортчылар тимер аякта түгел, махсус чанада хәрәкәт итә. Шын хоккейдан аермалы буларак, монда шул чанада йөриләр балалар. Чанада йөрүдән карамастан, алар үзләрен шын хоккейчылар сыман хис итәләр. Чөнки алар шул хоккейчылар сыман шундый ук тизлектә йөриләр, шундый ук маневрлар, шундый ук паслар, шундый ук голлар, шундый ук шотлык, шундый ук вратарь, бөтенесе шул ук. 5 уенчы, бузда 1 вратарь. Бирегә йөрүче балаларның әти-әниләре командага алга дип исем дә биргәннәр. Балаларыбыз бик теләп йөри диләр әти-әниләр. Безнең балалар гел яратып йөриләр монда. Тренировка атнага 2 тапкыр була. Рәхмәт Ледовый дворецның директорына, что поддерживает нас. Анары бик зур рәхмәт Ринат Илшатовичка, безнең тренерга. Отты донитә, менә без йөри башлаганда балалар клюшкада тута алмыйлар. Менә хәзер алар уйныйлар. Менә шул аягын, кулын идара итә алмаган бала хоккей уйнаганда шанар ягызма менә. Без башта килгән мәлләрне шундый авырлык белән киттек. Менә хәзер прекрасно уйныйлар. Бу тренерның, мондагы җитәкчеләрнең хезмәт нәтиҗәсе и чудо, менә гел чудо дип кабул итәм. Ребенок начал ходить сюда уже давно. Играл сначала за команду «Сокол»,
И до травмы, как травма случилась, после травмы, вот устроили его сюда на слэдж-хоккей тоже. Ребенок очень обрадовался, то, что будет дальше играть в хоккей. Вот. Он как бы любит этот хоккей. Вот. Катается и радуется, тренировку ждет с каждым днем, чтобы быстрее и быстрее наступило. Бүгін команда составында 9 бала бар. Оларның барысы да киемнәр, спорт инвентарлары белән тәэмин ителгән. Атнага 2 тапкыр шөгыльләнәләр. Шушы бер ел буена әзерләндек һәм 13 декабрь хәтле Казанда всероссийский турнирга барабыз. Шушы турнирга әзерләнәбез. Анда бөтен Россиядан 15 команда була. Казаннан 2 команда, Ознакай, Актаныш, Нижнекамск, хәтта Чечня белән Луганстанда командалар булачак. Слэдж-хоккей уенчыларга көч өсти, организмны ныгыта, әти-әниләрне дә, балаларны да берләштерә. Куркак хоккей уйнамый диләр. Бүген слэдж-хоккейда иң кыю егетләр шөгыльләнә һәм бик тиздән алар шын ярышларда катнашачак. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнудинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.